Сәлам, TMTV каналын яратып, караучы дусларыбыз. Сезне зәңгәр экраннар каршында күрүебезгә шиксез шатбыз. Рафина, бүген нинди темага сөйләшәбез? Сәхнәгә чыгар алдыннан җырчылар дулкынлану хиссен ничек итеп җиңәләр икән? Бу сорауга җавапны алдагы мизгилләрдә ачыкларбыз. Мин Рафина Ганиуллина, Мин Разил Камалов. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Тагын бер җыр белән саубуллашасы бар бит. Саубуллашканчы клибын тагын бер кат күзләп алыйк әле. Разил, әйдә каршы алыйк. Премьера вакыты якынлаша. Яңа клип белән без дә танышыбыз. Кайтып киләм авылыма, каршы ала күл буйлары, балык тотып уйнап үскән, инешләре елгалары. Кайтып киләм авылыма, соклап төшкән урамнарым, урап узам әле тагын, бер туздырып тузаннарым. Сағындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Сағындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Кайтып киләм авылыма, көткәнсеңдер син дә мине, тәби атлап үскән нигез, туган өем тарта мине. Ни хәлләрсез туганнарым, әби-әни якыннарым, кайтып киләм сезгә тагын, сагындым бит авылкайым. Сағындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Сағындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым.
Ну вы даете. Син беләсеңме, Рәзи, Ринат Гыйльфанов бик нык дулкынлана башласа, сәхнә алдыннан бераз аралашып алып, әлеге хисне җиңә икән бит. Кызык, шул сөйләшкән вакытта аңа мотивацион сүзләр әйтеләдер бәлки. Белмим шул, нәрсә генә әйтсәләр дә, үз чыгышын һәр вакыт шәп итеп башкара ул. Сүз Ринат Гыйльфановка. Күрүгә ышандым, күңелгә шул көннән башландым мәхәббәт уйына. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уеннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән актаныш кызымның ышандым хисенә. Дөньялар буталды, аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Актаныш кызым мин, иркәлим, соңланам мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уенчык гына. Күңелдән кабатлыйм исмеңне, дөньяны онытам тик сине күрүгә. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уеннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән актаныш кызым мин, иркәлим, соңланам минем кебекләр. Беләм синең күп, синең күп, синең күп. Актаныш кызымның ышандым хисенә мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уенчык гына. Рафина, син беләсеңме, Азалия Валиева сәхнәгә чыгар алдыннан ничек тынычлана? Так, ничек инде? Ул якыннары белән телефоннан сөйләшеп ала. Алар белән сөйләшкәннән соң тагын күбрәк илһамлана ул. Афәрин, Азалия, үзеңә һәм якыннарыңа саулык, сәламәтлек теләп, сүзне үзеңә тапшырабыз. Туман бер мәлдә никтер тукталып калам, юк шигендем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган
ахыр дип уйламагыз, бер вакытта да Шабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Соң күн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана, нурын сибәр кояш булып шатлык өләшеп, яшик дөньяда, Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда Чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам. Быел җәй шәп уза инде, Мәрәзил. Әйтмә дә инде, кыздыра да, яңгыры да ява. Ә менә шулай яңгыр яуганда синең нинди җыр күз алдыңа килә? Әлбәттә, яңгырны туктатырга теләп, тукта яңгыр җыры инде. Ә синең? Менә мин сиңа караганда хислерәк, шуңа күрә Ислам Калимуллинның тагын яңгыр җыры. Тышта яңгыр булмаса да, әлеге җырның клибын карап узыйк әле. Тагын яңгыр күзләремнең төсен юа, билгесезлек җан өшетә тәнем туңа, йөрәк түрем телгәлидер яшен камчы, юатырга телим әллә яңгыр тамчы. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлансин. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Калдым яңгыр уртасында, ышана алмыйм хәзер инде туктасына. Синең миндә һич юылмас җылым калган, хыялларым сине эзли һаман. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлансин. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син.
Bugün күкләр дулый Бергә чакны Күңелемнән сызып булмый Жан юатыр төсләр әллә калмаганмы Әллә дөнья шул яңгырдан яралганмы Тагын яңгыр юа синең эзләреңне Тагын яңгыр юа яшьле күзләремне Яңгыр, яңгыр, тукта әле Сүндерергә тырышма син Яңгыр, яңгыр, тукта әле тынычлан син Хисләр кайнар Сүндерергә тырышма син Топ-клип хит-парадын алга таба дәвам итәбез. Чиратта Рамил, Рамилә Хайретдиновлар. Җырлы гаилә сәхнәгә чыгар алдыннан бик нык каушасалар да, тамашачы белән күзгә күз күрешкәч, рәхәтләнеп җырлавыбызны дәвам итәбез диләр. Һәр вакыт шулай җылы каршы алсыннар үзегезне. Уңышлар сезгә. Синең сөйгәнең тартып алган дөньяның яме Күргән сайын һаман сокланам Син булмасаң сөеп сыман Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле исә һәр яктан Мин бит сине үлеп яратам Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле исә һәр яктан Мин бит сине үлеп яратам Аяк чалучылар булмасын Үкенечләр борчып тормасын Син җебе неш кәрәк булып Эзелмәсен кинәт тартылып Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле исә һәр яктан Мин бит сине үлеп яратам Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле исә һәр яктан Мин бит сине үлеп яратам Карашым кояш яктысы Сөю алып килгән ахрысы Син бит минем бердән бер генә Сөю хисләренә тергенә Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле исә һәр яктан Мин бит сине үлеп яратам Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле
Дуслар, сіз TMTV каналында топ клип хит парадын карыйсыз. Биредә атнаның иң популяр 14 клибы һәм кайсы нинди позициядә булуын бары тик сез хәл итәсез. Ишат Яппаров ничәнче баскычта икән? Моны ачыклауы авыр түгел. Игътибар экраннарга. Bilməsən də söyüəmənə Uz aldım ağınası yarəmən Uçraşqanda xəlin nişik deysən Xəlin bik də yaxşıdır yarəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptığına sinə söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptığına sinə söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Bilməsən də söyüəmənə Uz aldım ağınası yarəmən Bağılmazqa senin bəxtіңə Yazmışıma meni başı yarəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptığına sinə söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptığına sinə söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Bilməsən də söyüəmənə Uz aldım ağınası yarəmən Bir ardından qarab işdən gına Seni suydim bitim meni deyərəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptığına seni söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptığına seni söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Рафина, син беләсеңме? Иң яхшы тынычлану ысулы бер үзең генә басып, үзеңне кулга алу. Бу Рәзил әйткән сүзләр түгел, психологлар шулай дип әйтә. Бик булыша да ул. Барлык уй-фикерләреңне бер учка туплау өчен бер дигән мөмкинлек. Гүзәл Әхмәтова да шул фикердә бит. Бик теләп аның клибын карап китик. Айтыр юллар буламаса да табараманы күк яшьле гүзәнен барыр юллар буталдылар шуңа үкене безле үзәгем тормыш долакында да кагылып та күн
Узган үткәнем хисләремә сак-сак кагылам. Алсу туманга терелгән үсмер чакларымны сагынам. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Кайтыр еллар буламаса да кайттым әле яшьлек ярыма. Үткәннәрне искә алып өмет алдым якты хыялга. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Бәхеткә вакыт калмады. Җырчы Татьяна Ефремова уңышлы гына алдагы позицияга менеп утырды. Ул барлык чыгышларында бик заргып көтеп ала икән. Шуңа күрә бик нык дулкынлана да. Ләкин озакка түгел сәхнәгә чыгуга барлык борчулар бетә дип сөйләде җырчы. Дулкынланма, Татьяна. Сине халык бик ярата бит. Да. Эй. Ага. Ага. Салават. Так. Зор жиын буларга тора. Казаннан җырчы чакырабыз. Биючеләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Армиядан кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарда да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылдым әллә? Гомер үтә инде, шушы ватып тракторны кирә. Мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт. Жарала, жарала дейсіз сіз, мені жаралаймын.
Да. Топ клип тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Чиратта Раян Садриев. Сүз уңайыннан Раян бик матур клип төшергән һәм әлеге клипны төшергәндә дә озак кына уйлап, идеялар туплап йөргән. Ахыр чиктә уртак бер фикергә килеп, клипны төшереп сезгә тәкъдим итә. Игътибар экраннарга. Күңел төшә кайчак дустың ялгышса, җанга рәхәт була кемдер табышса, үткән була көнең кичкә авышса, бәхеткә юрала парлар кавышса. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Һәркем белә аңлый тормыш тамаша, кызык эзлим диеп кемдер адаша. Көтеп яшәүче бар өзлеп сөйгәнен, ташлап китүче бар ярым дигәнен. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Син беләсеңме, Рафина, Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова элеккегә караганда хәзер тынычрак икән чыгыш алдыннан. Бу нәрсә белән бәйле икән соң? Элек бит ул үзе генә чыгыш ясый иде. Хәзер гаилә дуэты булып. Әйе шул, тормыш иптәшең белән янәшә булганда тынычрак инде ул, үземнән беләм. Әйдә Зөлфирәнең клибын карап китик әле. Борылып бер күздә салмадым, тилмереп тик бер сүз көткәндә, әрнемәс дидеңме йөрәгем, ятларга сарылып үткәндә, сөйәм дип бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәллә,
Сездеңме хисләрем, ник хәзер йөрисең эзләнеп? Соңладың кичер дип сорарга, күңелем каршында тезләнеп, сөям дип бәгыренә телмәлләп, соңарып хәлләрен белмәлләп, суыган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Сөям дип бәгыренә телмәлләп, соңарып хәлләрен белмәлләп, суыган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Суыган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Рәзил каралы, безнең эстрадада матур дуэтлар бигрәк күп, шулай бит? Әйе, әле шуңа өстәп туганнар дуэты да бар бит. Менә мәсәлән, Айдар һәм Алмаз Юнысовлар, абыйлы-энеле дуэт, күпчелек бәйрәмнең кадерле кунагы. Шул исәптән бүген дә Башкортстан кунакларын каршы алыгыз, Айдар, Алмаз Юнысовлар. Unutalmam, uylamay seni hiç duralmam. Sirli gözlerine qarab tuyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam, sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam, uylamay seni hiç duralmam. Sirli gözlerine qarab tuyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam, sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam. Qaydan kelgan bu motorlik hamon, mümkün tugel unuturlik qaydan. Aydan tushgan bir farishta tugilma. Erkam, sening sirli ko'zlaringda izda qoldi hozir mangulikka erta. Ertan turg'ach hamon seni o'ylayman. Unutalmam, o'ylamay seni hech turolmam. Sirli ko'zlaringga qarab to'yalmam. Sözlerimni deşmey qalmam, sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam. Erkam, sening sirli ko'zlaringda izda qoldi hozir mangulikka erta. Ertan turg'ach hamon seni o'ylayman. Unutalmam, o'ylamay seni hech turolmam. Sirli ko'zlaringga qarab to'yalmam. Sözlerimni deşmey qalmam, sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam. Sözlerimni deşmey qalmam, sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam. Unutalmam.
Азат Фазлыевларның дулкынлану хисе юктыр инде. Алар бик тәҗрибәле артистлар бит дип уйлаучылар хайран инде. Ләкин ялгышасыз, барлык артистта чыгышы алдыннан дулкынланырга тиеш дигән фикердә без барыбыз да. Гаилә дуэты булгач, аларга шулай ук дулкынлану хисен җиңү җиңелрәк дип уйлыйм. Дусларыбызга иҗади уңышлар теләп, сүзне үзләренә тапшырабыз. Yazar aldından uyula, söyler aldından tınıla. Yürek bilen hal etkenler her vakit dürüst bula. Bir kimden birini kütüme, sirlerini belirtme. Havalarda yıldız sanap, boşka ömrün öteme. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яран. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яран. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерле, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Бер кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле Motor telekelerine, şiirler köklerge qara. Bәхетле bul, rəhmətli bul, üz tırmışını yarat. Tele motor telekelerine, şiirler köklerge qara. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Телә матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап.
Шәрипҗановлар гаиләсе сәхнәгә чыгар алдыннан бер-берсенә матур, ягымлы сүзләр әйтергә ияләнгәннәр бит әле. Әйе, әлеге гамәлләре аларга чыгышлары алдыннан зур ышанычлык өсти. Зур түземсезлек белән гаилә дуэтының клипларын сезгә дә тәкъдим итәбез. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Тормыш тиз генә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булсак, үдеп китәр авыр чагы. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Дәшкән саен сөям дия, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңгә мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям дия, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңгә мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңге мәңге карап туймам ахры. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Дәшкән саен сөям дия, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңгә мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям дия, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңгә мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңгә Мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңгә Мәңге карап туймам ахры. Тапшыруыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп китик. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Вактаныш кызымның ышанды
янда булганда тукталмам да тукталмам йөрәгем типкән чагында сулышым алган чагымда бәхетем янда булганда тукталмам да тукталмам Тагын яңгыр юа синең эзләреңнән Тагын яңгыр юа яшьле күзләремнән Яңгыр, яңгыр тукта әле тынычлан син Хисләр кайнар сүндерергә тырышма син Белмәсәң дә сөюемне Тыптың гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Белмәсәң дә сөюемне Тыптың гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Самада бәхеткә вакыт калмады Ай-яй, тихо гуляй, мой милай Тагы да бергә жүрсәң иде шушылай Тагы да бергә жүрсәң иде шушылай Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала Ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама Сөйәнди бәгыренә телмәлләй Сыңарып хәлләрен белмәлләй Суныган сап-салкын учакны Гөлләрен туздырып йөрмәле Unutalmam, unutalmam Уйламый сине һич тора алмам Серле күзләреңә карап туя алмам Сүзләремне дәшми калмам Синсез башка яши алмам Unutalmam, unutalmam, unutalmam Бәхетле бу, рәхмәтле бу Үз тормышыңны ярат Теләм атры теләкеләреңне Җирләр күкләргә карап Бәхетле бу, рәхмәтле бу Үз тормышыңны ярат Теләм матур теләкеләреңне Җирләр күкләргә карап Дәшкән саен сөям дия Дәш
Фирдәүсә Хусаиновага сәхнәгә чыгар алдыннан бары тик дугалар гына ярдәм итә икән. Әйе, башта бик нык каушыйм, аннары үз үземне кулга алам да, белгән дугаларымны укып сәхнәгә чыгам дип сөйләде ул безгә. Афәрин, Фирдәүсә ханым. Алга таба да зур уңышлар теләп, сүзне үзегезгә тапшырабыз. Балкып тұрсын дүния гүрләсін, Йылмайел барып үзіме, Нұрлары сейріп менің езіме, Сен йылмайып бақса көзіме, Дүнияларда матур көріне. Йылмайел барып үзіме, Нұрлары сейріп менің езіме, Сен йылмайып бақса көзіме, Дүнияларда матур көріне. Шатлык белән тулсын таңнарың, Аязы булсын һәр шак көннәрең, Тыныч булсын инде җаннарың. Йылмайел барып үземә, Нурлары сөйреп минем йөземә, Син йылмаеп баксаң күземә, Дөньяларда матур күренә. Йылмайел барып үземә, Нурлары сөйреп минем йөземә, Син йылмаеп баксаң күземә, Дөньяларда матур күренә. Гомерләренең матур чагында, Җырлап яшигәле тагында, Фәрештәләр канат кагына, Безнең мәхәббәтне сагына. Йылмайел барып үземә, Нурлары сөйреп минем йөземә, Син йылмаеп баксаң күземә, Дөньяларда матур күренә. Йылмайел барып үземә, Нурлары сөйреп минем йөземә, Син йылмаеп баксаң күземә, Дөньяларда матур күренә. Син йылмаеп баксаң күземә, Дөньяларда матур күренә. Дөньяларда матур күренә. Дөньяларда матур күренә. Тапшырыбыз ахырына якынлашты бит. Без сезнең белән бер атнага саубуллашып торабыз. ТМТV каналы белән бергә калыгыз. Бары тик сезнең өчен генә сез яраткан җырлар һәм кызыклы мавыктыргыч тапшырулар. Ә бүген сезнең белән без Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов булдык. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.